Блогерлар көп ақша эшлейме, білесіңме? Күп түгел. Шуңа күрә алар эшсез. Дөрес әйтәсең. Нәрсә ул социаль челтәрләр, беләсеңме син? Мин белмим нәрсә ул. Без мәктәптә аны үтмәдек. Ял итәсеңме? Әйе. Өйдә утырганда ни эшлисең син? Телефонда утырам. Телефонны куясың да утырасың. Телефонда нәрсәләр карыйсың? TikTok. Син дә TikToктамы ни? Блогер аның YouTube'да подписчиклары күп булса. Ул блогер була. Әйе. Ә син блогерма? Ну, минем Instagram'да. Һәм кенефигне булса YouTube'да. Син кәнәфидә. Нәрсә ул социаль челтәрләр? Кая блогерлар участвовать итә? Блогерларның җыелышкан урыннары шушы буламы ни? Әйе. Синең дә Instagramың бар. Әйе. Син анда нишлисең? Карыйм үземнең видеоларны. Нәрсә ул социаль челтәрләр? Ул Instagram, WhatsApp, TikTok и ВКонтакте. Ә нәрсә ул Instagram? Кая һаман әниләр утыралар. Синең әниеңдә шунда утыра. Әйе. Сәгатьләр буе. Сәгатьләрдә түгел, көннәр буе. Көннәр буе шунда утыра. Буе. Нәрсә ул Instagram? Кая YouTube кебек. YouTube кебек. Ә YouTube нәрсә ул? Анда зур видеолар, ә Instagram'да фоткалар һәм галерея кебек. Кичкенә видеолар, кыска. Әйе, кыска видеолар. Әйт әле миңа, Зәлия, кем ул блогер? Блогер ул аның күп лайклар, күп подписчиклары, Һәм ул нәрсә эшли? үзенне күрсәтә, нәрсәдер эшли. Кыскасы, безнең әби әйтмешли, трай тибеп йөри. Шулаймы? Әйе. Эшсез кеше ул блогер. Килешәсеңме? Килеше. Кем ул блогер? Блогер. Шул ук тиктокер, ләкин ул блогер. Ну, ул YouTube'да TikTok'ларны карый. Ә син үзең Instagram'да кемнәрне карап барасың? Мин Instagram'да утырмыйм, мин TikTok'та утырам. Менә нәрсәдә икән эш. Әмир безнең тиктокер. Алар күп акча эшлиме? Әйе. Күп. Минем бер блогер бар, аның лампа һәм гелик бар. Ламба һәм гелик. Нишләп минем ламба белән гелик юк икән соң? О, мин бит шулай ук блогер. Кашан? 9 июль. Уенчык лампа могу подарить. Уенчык ламба. Yes! Миндә ким дигәндә уенчык ламба булачак. Быел. Ә син блогер буласың киләме, Зәлия? Юк, килми. Ә кем буласың килә синең? Артист буласы килә. Менә сиңа. TikTok'та иң кызык видеолар, нинди видеолар ул? А4. Ә ул нишли ул А4 анда? Әйберләр төшерә. Кызык. Әйе. Нишлиләр алар анда? Әйберләр күрсәтәләр YouTube'да. Ну, алар анда ну это. Уенчыклар күрсәтәләрме, нишлиләр алар? Алар анда сложный ролик снимают, и анда еще алар деньги крадут. Акчалар банды, то есть полициялардан алар. Шундай әйберләргә кадәр бу эшлиләрме ни әле булар? О, сине. Менә икән TikTok дөньялары нинди икән ул. Без белмичә Instagram'ны карап утырабыз. Ә блогер булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Һаман заходить үзенең Instagram'га, TikTok'ка һәм үзенә хайп. Ну, хайпить ул үзен турында күбрәк әйтә. Блогер булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Күп видеолар башта галереяга
салырга керек һәм син бала булсаң, башта зурларга күрсәтергә кирәк. Алар ярый дип әйтсә, уже интернетка куярга. Син бит инде блогер мәктәбен укыган кеше шикелле сөйләшәсең. Мен блогер. Шулаймыни? TikTok'та яшим. Булачак блогерларга Instagram'da, ВКонтакте'да һәм башка социаль челтәрләрдә утыручы яшь егет кызларга нәрсә әйтәсең килә, Зәлия? Утырмагыз күп. Нәрсә эшләргә кирәк? Эшләргә кирәк. Дөрес. Тиктокер булу өчен син ни эшләргә тиеш? TikTok'та утырырга. TikTok'та әйберләр төшерергә. Кызык видеолар. Гафу итегез, Әмир әфәнде. Мин белмәдем сезнең зур популяр алып баручы икәнлегегезне. Азатович или Эмир әфәнде. Просто Эмир. Просто Әмир. Тагын кайчан киләсең? Әйтәм бит, 2нче елда. Нигә шулай узак? Чөнки учеба. Меня приглашать стала. Җәй көне киләсеңме? Я җәй каникуллар. Мен дәвәнгә китмәсәм. Киләсең. Белмим. Менә шулай блогерлар ялындырып кына йөриләр. Зур рәхмәт сиңа, Зөбәрҗәт. Сау бул. Сау булыңыз.